Fidan abini min түгел, минем әтиләр вакытында бик популяр. Ул вакытны дуслар, андагы мега популярность Грейның төшенә дә кермәгәндер. Менә бүген Грей үзе юк әле. Шуңа күрә әйтергә кирәк, менә шушы кешеләрне без хөрмәт итәргә тиеш. Зәйнәп апалар җырларында үстек без. Без аларны бүген дә күрсәк, кочаклап, хөрмәт итеп, бар яшьләрдә бүген көндә әйтергә кирәк. Исәнләшү дә юк. Безгә карата, башка кешеләргә караганда, алар үзләре дә әйтәләр, исәнмез дип кешегә хөрмәт. Бая Илдар да әйтеп китте, Илдар теге Элвин Грей дәрәҗәсе, мең тапкыр артык дип, син Элвиннән көнләшмисеңме? Юк, чөнки менә бит Меладзе, Салават һәм Элвин Грей гына булды. Мин шунда уйладым, бөтен яшь җырчылар көнләшеп үлгәннәрдер дип. Элвин Грей бит катнашты. Хәзер җавап бирәм. Беренчедән әйтергә кирәк, бар буыннар. Бу яшь буын җырчысы. Бүгенге көндә безнең сез аны фанат икәнен күреп торам. Менә бүгенге көндә яшь буын җырчылар, яшь буынга бер җырчы юк иде. Барлык менә бар 12 яшьтән алып 20 яшькә кадәр. Монда точно цель куелган задача буенча менә шундый эшләгән проект. Һәм ул тормышка ашты. Аңардан тыш бит инде беләсез, Салават Закиевич белән Элвин Грейның менә бу неприятный моменттан әйтергә кирәк. Бүген юк реклама, бәлки рекламалар, мин әйтә алмыйм. Шуны әйтәсе килә. Салават Закиевич үз вакытында бер Уфада гына бер 15ләп, 20ләп концерт биргән кеше. Бер урында утырып, Хәни апалар да мәрхүм 20шәр концерт биргән кешеләр. Бу буын, дуслар, буын алышына, ниде тенденциялар алышына, трендлар алышына, һәм бүген көндә социаль челтәрләр, яңа юнәлешләр бик эшләп килә. Шуңа күрә мин уйлыйм, кирәк ниндидер фундаменталь әйберләр эшләргә. Бар җыр, ул да җыр сәнгате, ул да ни кебек теге, мода кебек, шулай бит? Бар, әйтик, менә шундый дизайнлы кухня чыккандай, бүген көндә ул популяр. Бар классиклар, бар фундаменталь җырлар, бар фундаменталь юнәлеш. Менә шу фундаменталь юнәлештә барса, ул кеше озак бара. Ул бара, менә Салават Закиевич 30 ел. Ул ни өчен дигәндә, моң белән, именно татар җырына, татар моңына үрелеп барган моң белән бара. Аның 30нчы сезон була. Элвин Грей 30 сезон эшләгәннән соң без анда шул да вакытта сөйләшербез. Аңа күрә бөтен нәрсә, сез рус эстрадасына карагыз. Бик популяр җырчылар бар иде үз вакытында. Без хәминә списокларны язып бирәм, сез үзегез дә торасыз. Кая булган соң алар? Алар чыктылар да иртәгә. Шуңа күрә минем әйтәсем килми. Бүген иртәгә Элвин Грей булмас дип. Алардан әйтмим. Просто фундаменталь юнәлеш түгел. Безнең фундаменталь татар моң юнәлеш түгел. Шуңа күрә кинәт килеп кереп, популяр булган. Мин аңа бер дә көнләшмим. Юкмы? Минем буын көчле түгел. Ул бездән күпкә яшәгән. 2 тапкыр. 2 тапкыр. Карап торуга яшьтәсең, 40 тула озакламый. Шуңа күрә Кахатлы мирак бит әле, ник сөйләсәң. Аллаһу шөкер. Күңел һаман 18